Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Йоршолыда она капиталы топшыруу тантанасы узды. Мишоллы гаилеләре сертификатларын нәрсәгә сарыф итәчәкләр. Диңгез музыкантлары Мишоллы дельфинариясендә әтиләре махсус хәрби операция зонасында һәлак булган мәктәп укучылары өчен тамаша узды. Йоршоллар мэр белән таныштылар. Тантаналар сарайында она капиталы тапшыру тантанасы узды. Яшь гаиләләрне шәһәр мэры Наил Мәгъдиев та котлады. Шолы гаиләләре сертификатларын нәрсәгә сарыф итәчәкләрен хәбәрчебез белеп кайтты. Шаймардановлар гаиләсендә бу инде икенче бала, үзләренең хис кичерешләре белән ир белән хатын безнең төшерү төркеме белән дә уртаклаштылар. Бик кирәкле, файдалы программа дип уйлыйм инде. Потому что яшьләргә булышмаса, ипотеканың әйберләре зур дип әйтим инде, процентлары. Хотя бы күпмедер ярдәм булып бара инде дәүләттән. Бик кирәкле әйбер инде, бик кирәкле әйбер. Яшьләр өчен, әти-әниләр өчен. Стартовый. Стартовый. Тантаналар сарайында 20 гаиләгә она капиталы сертификатлары тапшырылды. Яшь гаиләләрне шәһәр мэры Наил Мәгъдиев шәхсән котлады. Бәхетле булыгыз, матур иттереп яшәгез, будьте счастливы, любите своих детишек. И не забывайте, друзья мои, что счастье любого ребенка находится в ногах мамы. Шушы еллар эчендә шәһәрдә шоллы гаиләләренә 23 миллиард сумлык 60 меңнән артык сертификат тапшырылган. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Диңгез музыкантлары шунда исемдәге тамаша Йоршолы дельфинариясында узды. Чакырылган кунаклар әтиләре махсус хәрби операция зонасында һәлак булган мәктәп укучылары. Шоу башланганчы сугышчыларның туганнары һәм якыннары белән шәһәр мэры Наил Мәгъдиев аралашты. 2022 елның күзендә Ксениyaның ире ватанны сакларга китә. Ул иренең сайлавын хуплый. Шоллы үз бурычын намус белән үтәгән, ләкин һәлак булган. Ике атналы күп балалы әнинең олы улы да сугышка китәргә карар итә. Ул шулай ук атисе кебек үк фронтка барырга карар кылган һәм Россия оборона министрлыгы белән хәрби хезмәткә контракт имзалаган. 2024 елның 26 июлендә егеткә 18 яшь тулган. Ул Батыр батальонына эләгә. Как ему исполнилось 18 лет, на следующий же день он пошел на военкомат, подписал контракт. Я, конечно, уговорила, чтобы он срочную службу сначала прошел, но он отказался. Сказал, нет, я хочу сразу непосредственно участвовать в боях, защищать родину. Считаю их героями, потому что они, папа отдал жизнь за родину, и вот брат тоже не побоялся и ушел на СВО. Они по характерам похожи между собой, вот. Такие строгие, но веселые люди. Дельфинарийда тамаша 1 сентябрь алдыннан бүләк. Балалар артистларның, дельфиннарның һәм диңгез мәчеләренең чыгышларын рәхәтләнеп карадылар. Чара тәмамлангач, балаларны туңдырма белән сыйладылар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Барысы да фронт өчен, барысы да җиңү өчен шушы девиз белән Йоршолда хәйрия футбол матчы узды. Анда 2013 һәм 2014 елдагы туган егетләр катнашты. Җыелган акчаларның бер өлеше медицина частина гуманитар ярдәм буларак китәчәк. Безнең төшерү төркеме ярышларның финалында булып кайтты. Футбол матчында СВО ветераннары да катнашты. Япон кушаматлы сугышчы хәзер иптәшләренә гуманитар ярдәм җыю һәм озату белән шөгыльләнә. Ул сентябрь азагында тагын алгы сызыктагы ир егетләр янына җыена. Часть средств, собранного с этого благодарительного матча, пойдет именно на помощь ребятам, которые непосредственно занимаются боевой эвакуацией, оказанием медицинской помощи. Шуңа күрә дә дару препаратлары һәм медикаментлар алыначак. Медикаменты никогда лишним не бывает, они всегда нужны, именно жгуты, все лекарства, которые необходимы, первую помощь оказать. Мы собрали, отправляли и решили акцент делать именно на лекарства. Волонтерлар хәрбиләр белән очрашу ничек узганлыгы хакында сөйләде. Малайларны күрдем, Әлмәттән, Шаллыдан, башка илләрдән. Biz алар белән татар телендә сөйләштек. Алар бик ачык, күңелле малайлар.
Техик ушаматлы СВО ветераны волонтерлар белән очрашуга һәр вакыт шат булулары һәм аларга рәхмәтле булулары турында белдерде. Шулай ук активистлардан тыш алгысызлыкта сугышчыларга хайваннарның да ярдәм итүе хакында сөйләде. Собака чувствует минометный обстрел. То есть, когда мина летит, собака чувствует и ищет, куда спрятаться. То есть, показывает солдату, что надо уходить от этого места. Футбол матчы тәмамланганнан соң СВО ветераннары яшь футболчылар белән фотосурәткә төште һәм алар белән аралашты. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Камчаткадан затлы балык ризыклары, Абхазиядан өйдә эшләнгән сырлар, авторецептлары буенча тәмтымнары, Россия җитештерүчеләреннән киемнәр, буларны һәм башкаларны җәйге ярминкәдә сатып алырга мөмкин. Җитештерүчеләр, фермерлар, сатучылар меңләгән оригиналь товарлар алып килгән. Барысы да бер урында. 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янында урнашкан павильонда. Үзенчәлекле товарларның бай төрлелеге бер урында. Җәйге ярминкәдә Абхазияның өйдә ясалган сырлары, затлы сортлы Камчатка балыклары һәм кызыл уылдык, җиләк, җимеш һәм үлән җиләкләрдән Алтай киселе, Ерак Көнчыгыш һәм Себердән хуш исле чәйләр, кедр чикләвегә, урамда күзгә һава торышы туңмас өчен монгол кашемирыннан тегелгән киемнәргә, мериностан тегелгән җылы плитка игътибар итегез. Кышын сезнең аякларыгызны тамбуф унтлары җылытачак, образны, сыйфатлы һәм модалы сумкалар тулыландырачак. Бу әле тулы исемлек түгел, җәйге ярминкәгә яхшы кәеф артыннан ашыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Только сейчас и только в Авто-1 при покупке новой «Лада» сигнализация с автозапуском и комплект ковров в подарок. Подробности у официального дилера «Лада» Авто-1. Набережные Челны, Альметьевский тракт 4В, телефон 475-38. Срок действия акции до 31 августа 2024 года.